Мына Илһам шундай шөһрәтле, популяр җырчы булса да, аның турында бер китап, бер альбом кулга тотып укырлык китаплар булмады. Мен моңа аптырый идем, гаҗәпләнә идем. Бездә бит нинди олпат язучылар бар, нинди сәнгатькәрләр бар, композиторлар бар, җырчылар бар. Илһам турында бер китап та юк. 1973 елда Равил Фәхретдинов, тарихчы, археолог, җырчы дигән кечкенә генә бер китап бастырып чыгарды. Бу китапны бик яраттылар, бик югары бәя бирделәр, әдипләр, җырчылар. Анда алар арасында Гөлшат Айнашева да бар иде. Чөнки автор Илһамның шундый зур, бөек җырчы икәнен испатлап, мисаллар китереп, аның шундый оригинал, тиңдәшсез җырчы икәнен испат итеп мактап язган һәм дөрес язган. Шуннан китә инде хәзер юбилей вакытларында, Илһам Шакировның юбилей елларында безнең күренекле шагыйрьләребез Разил Вәлиев, Гәрәй Рәхим һәм рәссам Файзрахман Камал бик матур, төсле, бик сонлы, бик матур китаплар чыгардылар. Монда аның икесе күренеп тора. Китаплар, альбомлар чыгардылар. Ул китапларда, ул альбомларда Илһам Шакиров турында бик матур истәлекләр бар һәм фоторәсемнәр, аның иҗаты турында, тормышы турында һәм кайларда булган, нинди гастрольләрдә, нинди концертлар биргән, шул турында бик матур итеп язылган. Илһам Шакиров үзенең Идел ансамбле белән бөтен Советлар Союзын аркылы буйга йөреп чыкты. Мен матбугатта чыгарылган кайсы шәһәрләрдә гастрольләрдә булганын санап утырдым. 32 шәһәр чыкты. Ул шәһәрләр бик зур шәһәрләр. Ул шәһәрләрдә Илһам Шакиров бер генә мәртәбә булмаган, берничә мәртәбә булып концертлар биреп, дәүләткә миллионнар эшләп бирде. Миллионнар дәүләткә. Үзенең хезмәт хакы ташка өчен әллә ни күп булмады. Аннан соң аның торырга урыны да булмады баштагы елларда. Әмма инде таныла башлагач, Галактионов урамында бер бүлмәле фатир бирделәр. Мен ул фатирда булганым бар. Тора-бара инде яхшы фатирлар бирделәр. Тукай бакчасы янында 3 бүлмәле фатир, анда бик озак яшәде, 30 еллар. Ondan соң Николаев урамында, Шапов урамында. Шулай булырга тиеш инде, конечно. Так, бер вакыт Илһамга әйтәләр: "Менә син русча җырласаң, сиңа СССРның халык артистын бирерләр иде." Илһам җавап бирә: "Башта зыкина татарча җырласын, аннан соң мен урысча җырлармын" дип бик әйбәт әйткән. Татарча Türkiye халыкларга, татар халкына шул кадәр хезмәт итеп, матур, моңлы җырлар бүләк иткән кешегә, бөтен Советлар Союзында йөргән кешегә, әлбәттә, СССР халык артисты лаек иде булган. Булмады. Бу ярар, ансы үткән эшкә салалар. Безнең җырчылардан Азат Аббасов СССРның халык артисты булды. Ул опера театрында җырлады. Мына
İlhamның ижатына, аның эшчәнлегенә бәя, нинди бәя, кемнәр нинди бәя бирде, бик кызык. Безнең күренекле әдипләребез Нақи Исәнбәт, шагыйрь Сибгат Хаким, Yazıcılar Союзын җитәкләгән, 10 ел дәвамында җитәкләгән әдип Гариф Ахунов, әле шул елларда ул СССР Югары Советы депутаты, 10 ел депутат була. Менә бу әдипләребез безнең язып чыктылар. Габдулла Тукай, шигъриятта шагыйрь, музыкада Салих Сайдашев, менә җырда Илһам Шакиров. Алар бер дәрәҗәдә, алар бу затлар безнең горурлыгыбыз. Шуңа күрә Илһамны шул дәрәҗәдә булсын өчен аңа без бурычлы, аның исемен мәңгеләштерү, аңа ярдәм итү һәм мархумларны шундый алар бәя бирде Илһам Шакировка. Әле бөтен дөньяга билгеле булган музыкант Ростропович, Мстислав Ростропович Илһам Шакировның Мәскәүдә концертын тыңлап тора да, аның янына килеп, Илһам, ты своей песней убил меня, ди. Һәм үзенә кунакка чакыра. Кунак итә квартирында. Натан Рахлин, гений дип атый. Аннан соң безнең менә бик зур җырчылар, Казахстан җырчысы, жоқ, Азербайҗан җырчысы. Алар башка җырчылар, күренекле җырчылар, СССР халык артистлары Илһамны мактап, үзләренең югары бәяләрен биргәннәр. Менә бу альбомнарда алар бар, аларны укырга була. 1911 елда без Илһам белән Тукай музеенда очраштык. Анда Габдулла Тукайның 125 еллык юбилее иде. Бик матур концерт булды, шундый кичә булды. Мен алданрак килеп утырадыр. Килеп керде, зур чәчәк букеты тотып Илһам килеп керде. Мине күрде дә, жүгереп килеп кочаклап, "О, ничек хәлләр?" дип мине кочаклап алды. Мине ярата иде ул. Без бер-беребезне ихтирам итә идек. Шул сөйләшеп торганда музей директоры Әймәт килеп чәчәк букетін алмакчы була. Илһам әйтә, "Сиңа түгел, Тукайга" ди. Уларны алып шул вазага куярга уйлаганнар инде. Рәмис Әймәт бирмәде. Аннан соң без анда концерт карадык. Соңдан шәй белән сыйладылар. Шулай сөйләшеп утырдык. Ул шунда unutmagan менә искә төшерде. Сине бит Лутфи Камал апа Марус дип әйтәдер иде. Чөнки шуннан да минем хуҗабикә Марс дигән сүзне әйтә белмәде. Мине Марус диде, Марус. Илһам әйтә, син бит Марус дип. Көлештек инде шуның белән. Хәзер шуннан соң кабат мин аны күрмәдем. Мен аның янына барып җитмәдем, борчысым килмәде. Барыбер күңелдә без дуслар булып калдык. Ул да инде очрашсак без кочаклашып исәнләшәбез, хәл белешәбез дигәндә. Соңгы тапкыр шул мәктәп җыенында, опера театрында бик зур җыен булды бит инде. Күп халык урында да калды, сыймады.
халық аны бик зурлап озатты соңғы юлга. Анда безнең җитәкчеләр чыгыш ясадылар. Аны югары бәяләп, менә президентimiz Рөстәм Миңнехановның сүзләрен Рөстәм Миңнеханов былай диде: Аллаһ Тәгалә биргән талант, тиңдәшсез тавыш Илһам Шакировка татар моңын һәм татар музыкасын бөтен дөньяга данлыклы итәргә мөмкинлек бирде. Без аның исемен мәңгеләштерергә бурычлы диде. Анда беренче президентimiz Минтимер Шаймиев та чыгыш ясады һәм әйтте: татар халкына Илһам Шакиров татар халкына иң якын кеше иде диде. Һәм әгәр дә моң сүзенең тәрҗемәсе булмаса, без аны Илһам дип атыйк диде. Менә шул 16 январда Илһам вафат булгач, әлбәттә моң ятим калды. 1970 елда мин профсоюз юлламасы белән Сочи янындагы Лазаровский дигән санаторийда ял иттем. Анда барганда мин Илһам Шакировның җырларын, магнитофон тасмасындагы җырларын алып бардым. Һәм анда мәдәният хезмәткәре кирип, ул җырларны җырлатыйк әле яңгыраткычтан багана башындагы репродукторлар дип үтендем. Ул җырларны башта үзенең бүлмәсендә тыңлады, тыңлап карады да: "О, бу бик әйбәт җырлар, моны бирәбез." И бөтен санаторийга шул яңгыраткыч аша тапшыра башлады. Көн сайын шул җырларны тапшыра. Мин тыңланып карап йөрим. Теге комда кызынып ята торган иптәшләр, кызлар, җегетләр аптырыйлар. Каян монда килгән бу? Анда башкортлар бар иде, Уфадан һәм Казаннан да кешеләр бар иде. Каян, ничек монда Илһам Шакиров килеп җиткән? Үзе күренмәй, җырлары ничек яңгырый диделәр. Шулай итеп, ул җырларны да яңгыраттым. Әле тагын анда шул мәдәният хезмәткәре ял итүчеләр белән гимнастика дәресләре үткәрә икән. Дава гимнастикасы. Ул Илһам Шакиров башкаруында Заһид Хәбибуллинның Казак кызы сөйгәнем дигән җырын отып алганда, мандолинада шуны уйнап гимнастика ясата. Ул шундай туры килә гимнастика өчен. Бик дәртле, матур җыр бит инде ул. Казак кызы сөйгәнем Заһид Хәбибуллинның. Шуны эшләде ул. Мин тоже гаҗәпләнеп карап утырдым инде. Үзендә гимнастика ясаган инде. Хәзер менә Илһам Шакиров турында шагыйрә Гөлшат Зайнашеваның сүзләрен әйтим әле. Җыр белән илне нурлады ул, туган халкыбызны зурлады дип яза шагыйрә Гөлшат Зайнашева. Бу бик дөрес сүзләр, чөнки шуннан да Илһам бөтен илебезгә, татарларга, төрки халыкларга, җыр яратучыларга нур бирде, нур өстәде. Үзе балкып, һәр җирдә бик матур чыгышлар ясады, концертлар бирде. Һәм ул татар халкының абруен күтәрде, татар халкының казанышларын шулай итеп күрсәтте. Менә чыгышымны тамамлап әйтәсем килә, үземнең теләкләремне, тәкъдимнәремне Илһам Шакировның исемен мәңгеләштерү максатында мин уйлыйм,
Безнең Казанның уртасында, үзәгендә аңа һәйкәл булыр дип. Без шуңа өметләнәбез. Һәйкәл булырга тиеш. Булачак ул, чөнки хөкүмәтнең программасында каралган. Музей булырга тиеш. Музей булырга мөмкин ул татар музыка, эстрада музейда булырга мөмкин, төрле исемдә булырга мөмкин. Ләкин ул музейда экспозиция бик зур урын бирелергә тиеш Илһам Шакировка. Анда безнең күренекле җырчыларыбыз Рәшит Вахапов, Илһам Шакиров, Әлфия Авзалова һәм башкалар анда күрсәтелергә тиеш. Безнең Казанга хәзер миллионнарча туристлар килә. Менә үткән ел 2,5 миллион турист килгән. Алар арасында безнең сәнгать белән, җыр белән кызыксынучылар күп. Алар Салих Сәйдәшев музеена да баралар. Алар безнең милли музеена да карыйлар. Һәм шул ук вакытта сәнгать музеен караячаклар. Мин моңа ышанам. Чөнки безнең җырчыларыбыз, безнең артистларыбыз бөтен илгә, бөтен СССРга, бөтен дөньяга билгеле. Бу туристлар өчен бик кызык булачак һәм безнең Татарстанның абруен күтәрәчәк. Менә Габдулла Тукайга багышланган энциклопедия эшләнде. 2016 елда Тел, әдәбият һәм сәнгать институты Габдулла Тукай энциклопедиясын эшләп бастырып чыгарды. Бик әйбәт, бик яхшы эш эшләделәр. Салих Сәйдәшев турында профессор, фәннәр докторы Фәридә ханым Салитова Салих Сәйдәшев дигән академик басма язып нәшриятта чыгарды. Хәтта аны Тукай премиясына да кандидат итеп күрсәткәннәр иде, әмма премияны аңа ни өчендер бирмәделәр. Менә Илһам Шакиров турында шулай ук академик басма булырга тиеш. Аның бөтен тормышы туганнан алып бөтен гомерен күрсәтә торган биографиясын, тәрҗемәи хәлен күрсәтә торган, аның иҗатын тулысынча күрсәтә торган бер академик басма китап булырга тиеш. Бу эшне шул ук Татарстан Фәннәр академиясының Тел, әдәбият һәм сәнгать институты эшләр дип өметләнәм мин. Чөнки ул аларның турыдан-туры вазифасы, аларның бурычы. Язучыларга әйтәсе сүзләрем бар. Хәзер Язучылар берлеген бик күренекле язучы, шагыйрь Иркаил Зәйдулла җитәкли. Аларга минем гозерем шундый. Илһам Шакиров турында алар нәфисме, документальны, повесть, роман язсалар, безнең халык бик рәхмәтле булыр иде. Моннан соң Илһам Шакиров турында зур форматлы, нәфис яки документаль фильм эшләргә кирәк. Бездә бит инде фильмнар эшли торган оешма бар. Менә шул фильм халыкка күрсәтү өчен, аның иҗатын, аның тормышын, аның никадәр зур, титаник эш башкарганын күрсәтү өчен, менә булар бик кирәк. Менә минем теләкләрем шул, һәм мин ышанып калам, шулай булыр дип. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Әле без тагын күрешербез, Алла әйтсә, сөйләшербез, киңәшербез. Илһам Шакировның
исемен мәңгеләштерү юнәлешендә эшләрбез. Аның инде хәзер ул юнәлештә шактый эшләр эшләнде, шактый гамәлләр. Аны әйтергә кирәк. Хәзер Казанда зур 3000 урынлы экспо дигән зур концерт залына Илһам Шакиров исеме бирелде. Бик әйбәт булды. Буны безнең президентыбыз Рөстәм Миңнеханов тәкъдим итте. Шуның тәкъдиме белән эшләнде. Аннан соң үзенең туган авылы Яңабүләктә музей ачылды. 2 катлы бина, бик матур. Анда аның бюсты куелды. 2020 елда һәйкәле. Авылда шишмә бар, бик матур шишмә. Ул шишмәне төзекләндереп, матурлап, аңа Илһам Шакиров шишмәсе дигән халык шундый исем бирде шишмәгә. Казанда урам исеме, Илһам Шакиров исемен бирделәр. Зур проспект булачак ул урам. Һәм ул яшәгән йортта мемориаль такта куелды. Сарманда мәктәпкә исем бирелде, Сарман урта мәктәбенә. Менә шундый гамәлләр эшләнде. Әле булар аз, җитеп бетмәй. Аның хезмәтен бәяләү өчен Илһам Шакировка әле менә шу мин әйткән гамәлләр эшләнергә тиеш. Һәм biz ümitlənib qalabız, tamaşaçılar, onu yaratkən tamaşaçılar, jır süyücülər, barımız da şanıb qalabız. Bu, bizden bulaşaq deyib oylayım.